Бүген үзенең матур туган көнен, 70 яшьлек юбилеен зур Чиркли авылында гомер кичерүче милләттәшебез Махмутов Өмәр Абдулхак улы каршылый. Әлеге олы гомер тантанасы белән аны ихластан тормыш иптәше Фаилә Шәүкәт кызы, балалары Наҗия, кияве Ринат, кызы Алсу, кияве Рамис, килене Наилә, оныклары Раилә, Рамил, Камил, Зөлфия, Мөхәммәд, Гүзәлия, Рамазан, Усман һәм оныкчыгы Амин кытлыйлар. Аларның изге теләкләренә бар туганнары һәм кода-кодашалары да бик теләп кушылалар. Яшәү ифрат та кызык нәрсә. Кешегә гомернең аз бирелүләре. Өлкәнәя төшкәч, кеше бу хакта күбрәк уйлана икән ул. Яшәү вакыты шикләнгән саен, адәм баласына һәр туган якты көн зур бүләк, зур бәйрәм кебек тоела. Һәр нәрсәдә бәхет күрә ул. Кояш чыга, бәхет, ай калка, бәхет. Еллар матур килә, моннан да зур бәхет юктыр өлкәннәр өчен. Шушы фикер тормыш ыгы-зыгысыннан, аның көндәлек ыбыр-чыбырыннан өстенрәк, югарырак торырга өйрәтәдер адәм баласын. Шунлыктан мөмкин кадәр изгелек кылып каласы килә аның. Бүген сүзем шундый изге күңелле, олы җанлы шәхесләрнең берсе, яраткан әтиебез, бабабыз Өмәр Абдулхак улы хакында. Аның узган гомере, бүгенге көне тормышы турында. Безнең якыныбыз 70 ел элек гаиләдә беренче бала булып дөньяга аваз сала. Мәктәптән соң шоферлыкка укып, 30 ел сельхозтехникада һәм Искра колхозында хезмәт итә. Гаиләсенең үрнәк башлыгы буларак, 3 баласын тәрбияләп үстерешергә нык ярдәм итә. Бүгенге көндә лаеклы ялда булып, гыйбадәтле гомер кичерә. Аллага шөкер, хаҗлар кылырга да насыйплар булды аңа. Без яраткан кешебезгә бик рәхмәтле. Газизыбыз безнең. Рәхмәт сиңа барысы өчен. Безне аякка бастырып, олы тормыш юлына чыгарганчы, сезгә күпме сынаулар, җил давыллар аша үтәргә туры килгәндер. Әмма сез давылга табан давыл булып бара белдегез. Безгә бер вакытта да җил яңгыр тидермәдегез. Ата-аналарча кайгыртып, һәммә безгә югары белем биреп, гадел, чын кеше булып яшәргә өйрәттегез. Гомер юлында һәммә без үз сукмагыбызны, үз юлыбызны таптык, үз оябызны кырдык. Гаиләләребез белән өй салып кирдек, илебезгә хезмәт итәрдәй, үзебезгә терәк булырдай балалар үстерәбез. Без дә, балаларыбыз да, оныкларың да, оныкчыгың да йөзеңә кызыллык китермәсләр дип ышандырасыбыз килә. Син әле шулай бер үк яши бир. Туган йортка кайтып, кунак булып, ниндидер файдалы эш эшләп, хөрмәт күрсәтеп китү безнең өчен зур бәхет. Шул чакта нинди татлы хисләр кичергәнебезне үзебез генә беләбез. Өебез әле нур чәчеп, ризыклар мул булып, барыбызның да игелегебезне күреп, бер-беребезгә куанып, терәк булып, озын-узак, исән-сау булып, сине шатлыкларыбыз белән сөендереп яшәргә язсын. Бәхетле, тыныч картлык телибез сиңа. Көннәрең шатлыкта үтсен. Гел шулай көләч, ягымлы булып, безне сөендереп яшә. Рәхмәт сиңа, әтиебез. И Раббым, рәхмәт бүген дә әти диеп, шатланып, юбилеең белән котлыйк әле. Олы йөрәк китсен жанланып. Әти, әткәй, әтиебез безнең, әйтеп туя алмыймын ул сүзне. Без бәхетле, әти-әни белән туган нигез көтә бит безне. Улларыңа булдың яхшы әти, кызыңны да йомшак назладың. Хатыныңа сөекле ир булдың, дәвәт иди ни бар оныгың. Диңгез кебек иген басуларда озак еллар урак ургансың. Туган ягың, газиз халкың өчен зур хөрмәткә лаек булгансың. Әй син картлык, бераз сабыр итче, сәламәтлек телик әтигә. Тигезлектә, сәламәтлек белән шатланышып яшик гел бергә. Рәхмәт әти, сиңа барысы өчен. Яхшылыгың кайтсын үзеңә. Күңел тынычлыгы юлдаш булсын, картлыгыңның якты көзендә. Хөрмәтле Өмәр Абдулхакович, бар изге теләкләргә дә чын күңелдән кушылабыз һәм бүләккә матур җыр юллыйбыз.
Гомер үзәнендә синең эзләр дәшә безне улы юлларга. Чәчләремә кырау төшкән диеп үпкәләмә әле елларга. Өебезнең үзәге синә ти, гаиләбезнең йөрәге синә ти, барыбызның терәге синә ти, язмышыбыз бүләге синә ти. Өебезнең үзәге синә ти, гаиләбезнең йөрәге синә ти, барыбызның терәге синә ти, язмышыбыз бүләге синә ти. Шаян бабайларның иң шаяны, әйбәт бабайларының әйбәте. Бүләк булсын әле бу җырыбыз, оныкларның сиңа рәхмәте. Өебезнең үзәге синә ти, гаиләбезнең йөрәге синә ти, барыбызның терәге синә ти, язмышыбыз бүләге синә ти. Өебезнең үзәге синә ти, гаиләбезнең йөрәге синә ти, барыбызның терәге синә ти, язмышыбыз